Бисмилла, альхамдулиллах. Салату вассаламу аля расулиллах. Ахирәт дәресләрен дәвам итәбез һәм без сезнең белән шәфәгать темасына кердек, шулай бит? Шәфәгать, ягъни э, бер-береңне яклау, бер-береңә шәфәгать кылу бит инде. Һәм э, кыямәт көнендә э, бер кешеләр икенче берәүләргә аларны яклап сүз әйтә алалармы, юкмы? Бер-берсенә шәфәгать кыла алалармы, юкмы? Шул мәсьәләне без сезнең белән ачтык. Һәм э, узган дәреснең ахырында без башладык бу теманы һәм әйттек, э, чыннан да кыямәт көнендә кешеләрнең хәлләре бик авыр булачак, бик авыр булачак һәм кешеләр шушы бер авырлык, икенче авырлык, өченче, дүртенче, бишенче, унынчы, йөзенче авырлыктан тәмам хәлсезләнеп, арып, инде алар нәрсә, ахыр чиктә менә Нишләргә белмәгән балалар әти-әнисен эзләгән кебек, алар инде кемнедер эзли башлыйлар. Кемнедер эзләргә тотыналар, берәрсе булса да безне э, якламас микән? Безнең өчен сүз әйтмәс микән? Кем каршында? Э, Аллаһы Тәгалә каршында. Аллаһы Тәгалә каршында. Шуңа күрә э, алар инде без сезнең белән әйттек, Аллаһы Тәгалә каршында урын алып торган, дәрәҗә алып торган э, пәйгамбәрләргә чабачаклар. Ләкин пәйгамбәрләр нәрсә? Алар инде якларга ашыкмаячаклар, ашыкмаячаклар. Э, шуңа күрә без инде берничә хәдис китердек. Берничә хәдис китердек без э, һәм шул хәдисләрдән инде нәрсә дидек? Аллаһы Тәгалә һәр пәйгамбәргә үз гомерендә кабул була торган Нәрсә бирде? Һичшиксез кабул була торган дога бирде. Әмма ләкин һәр пәйгамбәр ул догасын э, ул догасыннан файдаланды бу дөньяда. Һәм ул догасын кылды. Бер пәйгамбәрдән башка. Ул кем? Сөекле пәйгамбәребез әйтте, фәкать мин генә э, шушы догамны калдырдым кыямәткә өммәтемә шәфәгать кылу өчен, диде. Шуңа күрә иң зур шәфәгать Аллаһның рөхсәте белән кемдә булачак? Э, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә булачак. Башкаларда андый шәфәгать булмаячак. Әйдәгез, бүген берничә хәдис карыйбыз. Шушы шәфәгать ни рәвештә барачак? Ни рәвештә барачак? Һәм иң беренче Э, хәдисне э, Мә'бәд ибн Хиләл китерә. Бер вакыт без ди Әнәс ибн Мәлик янына киттек ди. Әнәс ибн Мәлик ул инде э, сөекле пәйгамбәребезнең сахабәсе, аның өендә бик күп еллар аңа хезмәт итеп яшәгән кеше. Шулай бит Әнәс ибн Мәлик. Һәм без Әнәс ибн Мәликкә килгәндә ди, ул духа намазын укый иде ди. Ә, без э, рөхсәт сорадык ди, һәм ул безгә рөхсәт итте ди, керергә ди. Шуннан соң э, безнең белән барган э, Сәбит, аны белүче инде бу, аңа якын кеше, ул аны ди үзе янына утыртты ди, син менә монда утыр дип әйтте ди. Һәм әйтте ди, әй Әбу Хамза, синең кардәшләрең ди, Басрадан килгәннәр ди, һәм синнән сорыйлар ди, безгә шәфәгать турындагы хәдисне сөйләле ди. Менә күз алдына китерегез инде, бу сәхабә. Сәхабә кем ул? Пәйгамбәребезне күреп, иман китереп, иманда үлгән кеше. Шуңа күрә ул сөекле пәйгамбәребезне, урыслар әйтмешли, воочию, үз күзе белән күреп, Шуның авызыннан хәдисләрне ишетеп, алдагы буыннарга сөйләүче. Шуңа күрә бу кешеләр килгәннәр, бу хәдисне бәлки ишеткәннәре дә булгандыр, ләкин кемнән ишетәсе килә? Сөекле пәйгамбәребезнең авызыннан ишеткән, отып калган сәхабәдән ишетәсе килә. Шуңа күрә еш кына кешеләр Мәдинәгә килгәч, Мәккәгә килгәч, шушы сәхабәләрне эзләгәннәр, берәр э, хәдис булса да сөйләмәс микән безгә, үз колагы белән сөекле пәйгамбәребезнең үз авызыннан ишеткән сәхабәләрдән. Менә шуңа күрә э, болар да килделәр шушы шәфәгать турында хәдисне ишетергә һәм э, Әнәс радиаллаһу анху шул вакыт әйтә, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә шушы сүзләрне сөйләде ди. Һәм шәфәгать хәдисен сөйли башлый. Э, кыямәт җиткәч, димәк инде без сөекле пәйгамбәребезнең сүзен китерәбез. Шулай бит Әнәс ибн Маликтан. Кыямәт көне җиткәч, кешеләр ди шул кадәр кайгыга чумырлар, шул кадәр борчылырлар ди. Э, алар ди нишләргә белмичә э, бер-берсенә сораулар бирә башларлар, бер-берсенә мөрәҗәгать итерләр ди. Һәм ахырдан Алар Адәм алейхиссәламгә килерләр ди. Адәм алейхиссәламгә килерләр ди. Һәм икенче бер риваятта инде ансы Әнәс ибн Маликтән килми, ансы башка хәдистә килә. Яра, без алайса без инде ни, бу хәдисне укып чыгыйк ахырына кадәр. Алар ди килерләр Адәмгә ди һәм Адәмгә ялынырга тотынырлар ди. Әй Адәм, Раббың каршында үзеңнең нәселең Без синең балаларың, без синең оныкларың, син безнең әтиебез, бабабыз, шулай бит инде. Шуңа күрә шәфәгать кыл, безне яклап сүз әйт дип әйтер ди. Шуннан соң э, Адәм галәйһиссәлам әйтер ди, мин сезнең өчен шәфәгатьче булырга лаеклы түгелмен дип әйтер ди. Я недостоин этого дип әйтер. Мин Аллаһ каршында э, сүз күтәреп э, әйтерлек түгел мин дип әйтер ди. Э, шуннан соң әйтер ди, барыгыз Ибраһим пәйгамбәргә барып карагыз, ул бит Халилулла дип әйтер ди. Халилулла, ягъни Ибраһим галәйһиссәламнең бер Аллаһ Тәгалә кушкан исеме Халилур Рахман, Халилулла, ягъни Аллаһның яраткан дусты. Любимчик Аллаһ була инде. Шулай бит. Шуңа күрә ул ди Аллаһның яраткан дусты ди. Сез Ибраһимга барып карагыз ди. Шуннан кешеләр өметләнеп, чөнки бик каты теләгәндә өмет өзелми бит инде ул, шулай бит. Алар чабалар кемгә? Ибраһим алейхиссәламгә. Шуннан соң үз сүзләрен сөйләгәч, Ибраһим әйтә, мин сезләргә шәфәгатьче булырга лаек түгелмен ди. Барып карагыз Мусага ди, чөнки ул Кәлимулла ди. Кәлимулла, ягъни Аллаһ аның белән сөйләште дип килә, шулай бит? Э, Тур тавында сөйләште һәм шуңа күрә барып карагыз ди. Алар инде чабалар кем янына? Муса алейхиссалам янына чабалар. Шуннан соң Муса аларны тыңлагач әйтә, мин сезгә шәфәгатьче булырга лаек түгелмен ди. Сез Гайсәгә барып карагыз әле ди. Гайсәгә барып карагыз ди. Э, Иисус инде, шулай бит? Э, шуннан соң алар бөтенесе китәләр Гайсәгә һәм нәрсә дип әйтә? Гайсә Рухулла ди. Тегесе Халилулла, монсы Кәлимулла Муса, монсы Рухулла. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин аңа үзем үз рухымнан өрдем ди. Ягъни үз, үз җанымнан өргән дигән кебек инде. Аллаһ Тәгалә үзе җан өрде дип әйтә. Аны хөрмәтләп. Һәм ул Аллаһның сүзе ди. Шуңа күрә барып карагыз ди. Алар инде Гайсәгә килеп зар кылырлар, эй Гайсә, син Аллаһның рухы, син Аллаһ Тәгаләнең илчесе, сүзе, шуңа күрә әйдә безнең өчен шәфәгать кыл дип ди. Ләкин Гайсәнең дә җавабы шул була. Нәрсә ди? Мин сезгә шәфәгать кылырга лаеклы түгелмен, ди. Мин сезгә шәфәгать кылырга лаеклы түгелмен, ди. Һәм кемгә җибәрә? Бетте бит инде кеше. Шулай бит, э, барыгыз Мөхәммәдкә, ди. Барыгыз Мөхәммәдкә, ди, э, аңа барып карагыз, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, алар шул вакыт миңа килерләр, ди. Һәм пәйгамбәребез, әйе, мин сезгә шәфәгать кылам дип әйтер, ди. Менә монда мин инде хәдистән тукталып, бер генә сүз әйтәсем килә. Бу алда булган хәлләрне тасвирлаучы тагын без башка хәдис үтәбез, карыйбыз. Анда күбрәк, тәфсилләбрәк язылган, ничек киләләр, нинди сүзләр әйтәләр, нәрсә дип җавап бирә, нигә лаек түгел. Ләкин э, менә бусы аның бу хәдистә риваятьтә кыска. Әнәс ибн Маликтән килә. Аны бит инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер генә сөйләмәде. Шулай бит, шуңа күрә бер сөйләгәндә ул аның бер детальләрен әйтте, нечкәлекләрен, икенче сөйләгәндә икенче нечкәлекләре. Без шул бөтен хәдисне җыйсак, безгә инде бөтен э, картина, бөтен сурәт э, күз алдыбызга килә, шулай бит. Шуңа күрә менә моңа кадәр кыска булды. Без аның озынрагын карыйбыз. Шуннан соң алар инде миңа килерләр ди, һәм мин аларга әйтермен ди, мин сезнең өчен шәфәгать кылам дип әйтер ди. Шуннан соң э, мин Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә, мин Аллаһыдан ди, Раббымнан рөхсәт сорыйм ди, шәфәгать кылырга ди. Менә монда бик мөһим әйбер. Э, Мән заллази яшфәу индәһу, а? Илля биизни. Кем Аллаһ каршында яклар ди, шәфәгать кылыр ди, Илля биизни. Аның рөхсәтеннән башка ди. Ягъни бер кеше икенче берәүгә кем генә булмасын, ул э, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Аллаһның иң яраткан мәхлугы, иң бөек мәхлугы, фәрештәләрдән аның дәрәҗәсе зур, шулай бит? Хәтта ул да һич кемгә дә э, яклап бер нәрсә эшли алмый, әгәр дә кемнең рөхсәте булмаса, Аллаһның рөхсәте. Шуңа күрә мән заллази яшфагу индәһу илля биизни. Кем ди Аллаһ каршында кемнедер яклап сүз әйтер ди? Аллаһның рөхсәтеннән башка ди. Шуннан соң Аллаһ миңа рөхсәт итер ди. Һәм мин Аллаһ каршына басырмын ди. Һәм аңа хәмед сәнәләр әйтермен ди. Ягъни Аллаһны мактый, Аллаһны зурлый. Аңа хәмед сәнәләр әйтермен ди. Э, әгәр дә Аллаһ үзе Миңа шул хәмед сәнәләрне өйрәтмәгән булса, ди, мин аларны әйтә алмас идем, ди. Ягъни Аллаһы Тәгалә үзе миңа өйрәткән, үзе вахи кылган хәмед сәнәләр белән мин аны зурлармын, ди. Шуннан соң мин аның каршында сәҗдәгә төшермен, ди. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шәфәгать кыла башлады. Һәм шәфәгать ничек башлана? Иң беренче ул Аллаһу Тәгаләгә хәмд сәнәләр әйтә. Хәтта башка риваятьтә килә, ул хәмд сәнәләрне моңа кадәр беркем дә әйтмәде дип. Ягъни Аллаһу Тәгалә аңа шундый Аллаһыны зурлау, хәмд сәнәләр сүзләрен ача шул вакытта. Моңа кадәр беркем дә моны әйтмәде, беркем дә мондый сүзләрне белмәде ди. Шуңа күрә бу ниндидер э, зур, чыннан да бөек сүзләр була. Һәм мин сәҗдәгә төшәм ди. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә миңа әйтер ди: "Я Мухаммад, ирфа рәсәкә, күтәр башыңны ди. Тор сәҗдәңнән." Шулай бит? Күтәр башыңны ди, сөйлә ди. Синең сүзеңне тыңларлар ди. Ягъни сүзеңне сөйлә ди, синең сүзең тыңланыр ди. Сора ди, сораганың бирелер ди. Ягъни сөйлә, сөйләвең тыңланыр ди. Сора, сораганың бирелер ди. Шәфәгать кыл ди, шәфәгатең кабул булыр ди. Әйдә, шәфәгать кыл, шәфәгатең кабул булыр ди. Шуннан соң мин әйтермен ди, я Раббым, минем өммәтем Минем өммәтем дип әйтер ди. Менә шушы иң кадерле, э, бәлки бөтен кешелек тарихында, шулай бит инде, бөтен кешелек, бөтен җир шарлары, бөтен галәм юктан бар ителгәннән соң, менә шушы иң кадерле, иң урысча әйткәндә важный вакыт, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әйдә, мин синең хәзер кабул итәм ди. Бөтен пәйгамбәрләр кайчан кулландылар? Лимит бетте. Дөньялыкта. Алар дөньяда шушы догаларын кылдылар. Менә сөекле пәйгамбәребезнең догасы, хәмед сәнәләр әйтте, сәҗдәгә төште. Аллаһ нәрсә ди? Башыңны күтәр ди. Сөйлә, сөйләгәнең ишетелер ди. Сора, сораганың бирелер ди. Шәфәгать кыл, шәфәгатең кабул булыр ди. Менә монда нәрсә ди? Сөекле пәйгамбәребез, минем өммәтем ди. Ягъни минем өммәтемне коткар ди. Минем өммәтемне коткар ди. Иң беренче хатыны да түгел, баласы да түгел, әтисе, әнисе дә түгел, шулай бит инде. Минем өммәтем ди. Шуннан соң ә, миңа әйтелер ди. Җавап килә. Миңа әйтелер ди, ә, бар ди, һәм җәһәннәм утыннан ди, йөрәгендә бодай яки арпа бөртеге кадәр генә иманы булган бөтен кешене чыгар ди. Йөрәгендә бодай яки арпа бөртеге кадәр генә иманы булган кешеләрне ди Чыгар уттан дип әйтә ди. Кемнең догасы белән? Кемнең шәфәгате белән? Сөекле пәйгамбәребезнең шәфәгате белән саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуннан соң мин барырмын һәм Аллаһ әйткәнне эшләрмен ди. Димәк, чыннан да бик күп кешене гөнаһлар сәбәпле утка кергән кешеләрне сөекле пәйгамбәребез нишләячәк? Җәһәннәмнән алып чыгачак. Шуннан соң мин яңадан үз урыныма кайтырмын ди. Һәм яңадан Аллаһка хәмд сәнә мактау сүзләре әйтермен ди. Димәк, шәфәгать беттеме әле? Юк, дәвам итә. Мин ди кайтып яңадан Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнәләр, мактау сүзләр әйтермен ди. Шуннан соң сәҗдәгә төшермен ди. Яңадан. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер ди: "Я Мөхәммәд, күтәр башыңны, сөйлә. Сөйләгән сүзеңне тыңларлар, сора, сораганың бирелер, шәфәгать кыл, шәфәгатең кабул булыр ди. Икенче мәртәбә, шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм икенчесендә дә нәрсә ди? Ә? Өммәтемне коткар ди. Өммәтемне коткар ди. Менә шулай иттереп, икенче мәртәбә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәте өчен дога кыла. Шуннан соң догага җавап килә. Шулаймы? Нәрсә ди? Йөрәгендә гәрчиш бөртеге кадәр генә. Горчица. Кечкенәрәк бит инде. Зернистый горчица күргәнегез бардыр кибетләрдә, әйме? Әйе, гәрчиш бөртеге кадәр генә иманы булган кешене дә чыгар уттан дип әйтер ди. Һәм мин китеп Аллаһ кушканны эшләрмен, аларны уттан чыгарырмын ди. Шуннан соң мин яңадан кайтырмын ди. Һәм Аллаһ Тәгаләгә яңадан хәмд сәнәләр, мактау, олуглау сүзләрен әйтермен ди. Ахырдан сәҗдәгә төшермен ди. Һәм миңа әйтелер ди: "Я Мөхәммәд, күтәр башыңны." Бу ничәнче мәртәбә инде? Өченче мәртәбә. Күтәр башыңны, сөйлә, сөйләгәнең тыңланыр. Сора, сораганың бирелер, шәфәгать кыл, якла. Яклавың кабул булыр ди. Шуннан соң мин әйтермен ди, өченчесендә дә, я Раббым, өммәтем, өммәтем дип әйтермен ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтер ди, «Э, бар утка һәм уттан чыгар. Э, бер, беренчесендә бит инде килә иде гәрчиш, э, бодай, арпа, аннары соң килде гәрчиш бөртеге кадәр авырлыкта дип килде. Ә өченчесендә инде кечкенә гәрчиш бөртеге кадәр генә ди. Һәм э, кечкенә дип килә хәтта. Тагын да, тагын да кечкенәрәк инде. Нәрсә? Мин барып шуны эшләрмен ди. Мин барып шуны эшләрмен ди. Менә бу хадис кемнән килә әле? Ә? Әнәс ибн Мәлик, сөекле пәйгамбәребезнең өендә күп еллар хезмәт иткән кешедән килә. Әнәс ибн Мәликтән килә, чөнки э, аның әнисе кечкенә вакытта җитәкләп Әнәсне алып килә һәм әйтә: "Я Расулалла, кем синең кемдер синең динеңә төрле нәрсә бирәләр, ләкин менә мин улымны алып килдем сиңа" ди. Ул синеке ди. Һәм менә шушы улы аның шунда үсеп, инде күпме гыйлем алып, сөекле пәйгамбәребезнең кырында, аның янәшәсендә була. Менә бу беренче, әйтик инде, вариант булды инде. Шул беренче хадис булды, без сезнең белән үткән. Ләкин монда кайбер нәрсәләр бар. Шушы хадисне риваять итүчеләр нидер, ниндидер сәбәп белән Әнәс кайбер урыннарын әйтмәде диләр. Кайбер урыннарын әйтеп бетермәде диләр. Ә, чөнки шушук риваять башка сәхабәләрдән дә килә. Ягъни сөекле пәйгамбәребез моны әйткәндә, димәк, Әнәс кырда булган. Шулай бит? Ләкин ул бит инде башка сәхабәләр дә булмаган дигән сүз түгел. Ул берүзе булмаган анда. Шуңа күрә моны башкалар да ишеткәннәр. Шуңа күрә әйтәләр, э, ул инде бәлки олыгайган булгандыр, оныткандыр бер өлешен дип тә әйтәләр. Бәлки нәрсә? Э, бәлки әйтеп бетермәгәндер, ниндидер сәбәп белән диләр. Ниндидер сәбәп белән. Шуңа күрә э, монда инде аның башка варианты дип әйтик, башка риваяте килә. Анда килә нәрсә дип? Соңыннан мин Раббым Раббым янына дүртенче мәртәбә кайтырмын дип килә. Монда бит инде Әнәстә өчәү дип килә, шулаймы? Өч тапкыр кайтып, барып, чыгарып, кире кайтып, тагын барып чыгарып, тагын. Һәм монда дүртенче тапкыр килә, һәм дүртенчесендә дә нәрсә ди? Мин Аллаһ Тәгаләгә хәмд сәнә әйтермен ди, аның каршында сәҗдәгә төшермен ди. Һәм миңа әйтелер, ди, Я Мөхәммәд, күтәр башыңны, сөйлә, сөйләгәнең тыңланыр, сора, сораганың бирелер, шәфәгать кыл, шәфәгатең кабул булыр, ди. Шуннан соң мин әйтермен, ди, Я Раббым, Я Раббым, Лә иләһә иллаллаһ сүзен әйткән һәркемгә дә шәфәгать кылырга рөхсәт ит миңа, дип әйтермен, ди. Ягъни кемнәр ихлас күңелдән ышанып, Лә илаһә иллаллаһ дип әйткән булсалар, шуларга шәфәгать кылырга рөхсәт бир, ди. Шуннан соң ул әйтер, ди, монысы синең өчен түгел дип әйтер, ди, ләкин үземнең бөеклегем белән ант итеп әйтәм, ди, мин җәһәннәм утыннан Лә илаһә илляллаһ кәлимәсен әйткән һәркемне чыгарачакмын, ди. Ягъни, монсы инде синең шәфәгатең түгел, ди, синең эшең түгел, ди. Ләкин мин, ди, ант итеп әйтәм Аллаһ Тәгалә, ди, үземнең бөеклегем белән ант итеп әйтәм, Лә илаһә илляллаһ кәлимәсен әйткән һәркемне мин уттан чыгарам, дип әйтер, ди. Чөнки беләбез, әгәр дә калебендә иманы булса, хәтта ул гөнаһлары өчен күпмедер янса да, аннан нишли? Ә? Ул аннан җәннәткә чыгарыла. Җәһәннәмнән чыгарылып җәннәткә кертелә. Менә шундый хәдисләр килә. Тагын берничә риваять килә шушы хәдисне, ләкин мин инде э, Абу Хурайрадан килгән хәдискә тукталасым килә. Бу без караган хәдис ул Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Тагын бер риваять бар, ансы Абу Хурайра ишеткән. Әбу Хурайра э, шулай ук сөекле пәйгамбәребезнең иң күп безгә хәдисләр ирештергән сахабасы нәрсә дип әйтә? Бер вакыт без ди сөекле пәйгамбәребез белән берлектә кемнеңдер өендә кунакта булдык ди. Һәм аңа ди э, ризык буларак сыйлап ди сарык боты алып чыктылар ди. Сарык тәпи алып чыктылар ди, чөнки ул аны ярата иде ди. Шуннан соң ул аның бер кисәген шулай алды да ди, ашап утыралар бит инде, әйтте ди. Кыямәт көнендә мин бөтен кешеләрнең дә әфәндесе булам дип әйтте ди. Ягъни Иң бөек дәрәҗәдә иң беренче кабер ачыла, шулай бит инде, кем? Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ә беләсезме сез моның сәбәбен дип сорады. Беләсезме, ни өчен мин ди бөтен кешеләрнең әфәндесе, господины булам дип. Сәйиде. Шуннан соң әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, тип тигез урында ди, бөтен әүвәлге һәм ахыргы кешеләрне җыячак ди. Ягъни Аллаһ соберет на равнине всех первых и последних ди. Адәмнән башлап, Адәмнән башлап, кыямәт көненә кадәр иң соңгы кеше бөтенесен бер урынга җыячак. Тип тигез урынга җыячак ди. Хәтта аларны ди күз карашы белән күреп бетереп булыр ди. Ягъни алар бөтенесе бер җирдә булачак ди. Бөтенесен күреп бетереп булыр. Бүген 7 миллиард кеше яшәсә, анда бит инде кеше күбрәк була. Бөтенесе, бөтенесе, бөтенесе. Шуңа күрә бөтенесен җыячак ди һәм алар ди бөтенесе бер урында торып, аларның бөтенесен күреп булачак ди һәм алар фәрештәләрнең әйткән сүзләрен ишетеп торачаклар ди. Ишетеп торачаклар ди. Шуннан соң Аллаһның әмере белән кояш аска төшер ди. Без сезнең белән кыямәтнең бер э, авырлыгы, кыямәтнең бер газабы дидек. Кояш Аллаһның әмере белән аска төшә. Хәтта бер риваятьтә килә, кешеләр белән э, кояш арасында бер миль ераклыгы кала ди. Бер миль ераклыгы. Кайбер җирдә бер сөңге дип килә. Ягъни расстояние копья. Бер сөңге. Әз бит инде ул. Кемдер әйтә, миль озынрак бит инде, морская миль булса. Ләкин э, миль мәсьәләсе ике төрле дидек. Ничек дидек әле? Бар бер миль ул әйе километр дигән кебек. Анда морская миль башкасы. Ә бар икенчесе миль ул хатын-кызның элек бит инде теге ни туш тарту булмаган, элек булган сөрмә. Сүрмә. Һәм шул сөрмәне кечкенә таяк белән э, күзгә тарта торган булганнар. Менә бу таяк тоже мил дип атала. Шуңа күрә каядыр мил, каядыр сөңге дип килә, бик якын булачак. Бүген бит инде кояш бездән 100 әз генә инде әзрәк 150 миллион километр чакрымлыкта урнашкан, и то экваторда нидә кояш ничек яндыра, шулаймы? Пешерә. Ә монда кояш бер сөңге ераклыгында була. Ләкин без сезнең белән әйттек, аннан кеше янып көеп үлми. Ләкин аның газабын тоя. Шулай бит, без сезнең белән хәдисләр укыдык. Э, бик каты кешедән тир бәрәчәк, кемдер тубыктан, кемдер тездән, кемдер билдән, кемдер муеннан, кемдер кемнеңдер менә шулай ияген күтәреп, шушыннан булачак җирдән. Әле ул җир астына күпме сеңгәннән соң. Шуңа күрә кешеләргә җиңел булмаячак. Э, алга таба. Шул вакыт кешеләргә шул кадәр күңелләренә кайгы төшәр ди. Шул кадәр аларның күңелләренә курку керер ди. Алар ди алар түзә алмаслык хәлгә килерләр ди. Булды, бетте. Түзеп булмый, берничек тә. Шуннан соң алар ди бер-берсенә әйтә башларлар ди, күрмисезмени сез э, теге до чего мы дошли, безнең хәлебез ничек, нәрсә эшләргә, нишләргә, нишләргә дип ди. Шуннан соң берәрсе якламас микән безне, берәрсе берәр э, яклап сүз әйтмәс микән дип, шуннан соң алар ди э, шушылай сораша башларлар ди. Һәм бер берәүләр икенчеләргә әйтер ди, әйдәгез Адәмгә барып карагыз дип әйтер ди. Чөнки әти кем? Әти Адәм. Шулай бит инде. Әйдәгез барабыз Адәмгә ди. Шуннан соң кешеләр җыелышып Адәмгә китерләр ди. Кая ул Адәм? Киләләр Адәм янына һәм әйтәләр: "Әй Адәм, син кешеләрнең атасы. Аллаһ сине үз кодрәте белән юктан бар итте һәм сиңа җан өрде. Аллаһ Тәгалә бит инде Адәмне аерым яратты, шулаймы? Аерым. Ул башка кешеләр, әгәр дә әти-әнисеннән туган булса, Адәм, анабыз Хава, алар инде отдельная история, шулай бит? Аллаһ аларны үзе ясады. Һәм э, Аллаһының әмере белән, кушканы белән бөтен фәрештәләр сиңа сәҗдә кылды ди. Ягъни синең авторитет зур ди. Аллаһ сине аерым юктан бар итте ди, сиңа аерым җан өрде ди, һәм фәрештәләр Аллаһның әмере белән сиңа сәҗдә кылдылар. Э, урысча әйткәндә, не просто так, шулай бит инде. Димәк, аның дәрәҗәсе зур. Һәм э, Аллаһ ди, сине җәннәткә кертте ди. Әле бит ул җәннәттә булган зат, шулаймы? Ул җәннәттә яшәгән. Раббың каршында безне яклап сүз әйт. Якла безне. Заступись за нас, ди. Шәфәгать кыл, ди. Күрмисеңмени син, ди, без нинди хәлдә, ди. Карагыз, монда җәһәннәм яна. Монда гамәл дәфтәрләре чыга. Монда э, кояш аска төште. Шулай бит инде, монда нишләргә белмиләр. Күрмисеңмени сез без ни хәлдә, ди, һәм нәрсәгә җиттек, ди. Шуннан соң Адәм алейхиссәлам әйтә. Дөреслектә, ди, Бүген Аллаһның ачуы, ди, шулкадәр зур, ди. Моңа кадәр аның ачуы бу кадәр булмады, ди, һәм моннан соң да булмый, ди. Димәк, кыямәт көне бу, ди, Аллаһның иң ачулы көне, ди. Иң ачулы көне, ди. Һәм э, Ул миңа, ди, җәннәттәге җимешне харам кылды, ди. Шулаймы, юкмы? Аллаһ Тәгалә әйтте, бөтенесе хәләл, бу җимешкә тим, бер җимеш тимә, диде. Ә мин барып, нәрсә? Мин шунсын ашадым, ди. Шайтан, иблис нишләде? Адәмне алдады. Шулай бит? Башка җимешләр булса да, ул бит тамагы ач булганга ашамады җимешне, шулаймы? Шайтан алдады нәрсә дип? Бу мәңгелек җимеше дип. Это это плод вечности диде. Это твоя гарантия диде. Әгәр дә син моны ашасаң, бу сиңа гарантия җәннәттә мәңге каласың диде. Ул бит тамак ач булганга ашамадан. Ул алданды. Аллаһы Тәгаләгә ышануы, ягъни ничек әйтергә, довериесе җитмәде. Һәм ялгышты. Әйе, гөнаһ эшләде. Аннан тәүбә итте, беләбез, шулай бит. Шуңа күрә ул шушы гөнаһасын искә ала. Мин ди җәннәт агачының җимешен ашап, аңа каршы чыктым ди. Ягъни гөнаһ кылдым ди. Мин минем үз кайгым ди. Минем бүген үз кайгым ди, миннән шәфәгать сорам. Ягъни, как я посмею ди, Аллаһ каршына басып, сезнең өчен Раббым боларны кичер инде дип әйтергә, когда нәрсә? Үзем гөнаһлы ди. Мин белмим, миңа нәрсә булыр ди. Шуңа күрә барыгыз башкага ди, минем үз кайгым бүген, минем үз кайгым ди һәм җибәрә бу хәдистә килә Нух янына. Барыгыз Нухка ди. Шуннан соң бөтен халык китә Нух янына. Чөнки боларга кирәк нәрсә? Шәфәгать кирәк. Болар нишләргә белмиләр. Баралар Нухка һәм әйтәләр: "Я Нух, син Аллаһының җибәрелгән иң беренче расуле. Чөнки Адәм галәйһиссәламнән соң иң беренче шәригать белән, яңа шәригать белән килде э, Нух галәйһиссәлам. Шулай бит инде Нух пәйгамбәр һәм иң бер шушы Нухка килеп әйтәләр, син ди э, җир әһелләренә җибәрелгән иң беренче пәйгамбәр ди, ягъни расул ди, илче, э, безнең өчен шәфәгать кыл ди. Кыл безнең өчен шәфәгать ди. Шуннан соң Нух пәйгамбәр, карагыз, 800 950 ел яши. Аллаһ юлын яшәми, Аллаһ юлында хезмәт итә. Галимнәр төрлечә әйтәләр. Аллаһ Тәгалә күпме яшәгәнен әйтмәде. Ләкин күпме эшләгәнен әйтте. Ул э, димәк, ул бит әле кайбер галимнәр шуңа күрә әйтәләр, төрле риваятлар килә. 950, 1000, меңнән артык әйтүчеләр бар. Шуңа күрә 950 ел ул Аллаһ юлына дәгъват кылды. Кешеләрне чакырды. Аның стаж пророческой работы 950 ел Аллаһ юлында нәрсә генә күрмәде. Карагыз. Без бит инде кайвакыт э, дин юлында нәрсәдер эшләсәк, җәннәтнең ачкычын кесәгә тыгып куябыз, шулаймы? Все, мин җәннәттә, әле сезне дә керәм бөтенегезне. Әле башкалар да әйтәләр, теге оныгы өч намаз укый да, бабасы әйтә, безне дә алып керәсең инде, яме, улым дип. Әйе, все, күрше тирәләрен алып керә башлый җәннәткә. Карагыз, Нух пәйгамбәр, 950 ел. Ә кем күпме яшәде? Адәм? 1000 ел. Әле ансының да бүлеп биргән иде, шулаймы? Э, кемгә әле? Дауд пәйгамбәргә, шулай бит? Дауд пәйгамбәргә бүлеп биргән, аннан кире сорап алды. Ягъни Дауд үзенекен яшәде, ләкин э, әйтте, үлем фәрештәсе килгәч, нигә минем бит әле тагын калды дип, шулай бит? Онытты биргән. Шуңа күрә ансы 1000 ел гыйбадәт кылды. Ул пәйгамбәр, ул социализмда яшәмәде. Ул атеизмда яшәмәде. 60-70 яшендә намазга басмады. 1000 ел. Һәм нәрсә ди? Минем бит ди бер гөнаһым бар ди. Мин ди, белмим мине нәрсә эшләтәчәк Аллаһ ди. Шуңа күрә нәрсә ди? Барыгыз башкага ди. Карагыз, Нухка килделәр. 950 ел балта тотып көймә ясады. Аллаһның әмерен үтәп көймәгә тутырды. Үз баласын алып керә алмады. Малае калды, шулаймы? Кермим диде, мин тау башына менәм дә калам диде. Я Раббым диде, бу бит минем балам, син бит миңа вәгъдә иттең ди, гаиләңне алып керәсең ди. Аллаһ нәрсә диде? Ул синең гаиләң түгел диде. Синең гаиләңнән чыкты диде. Ягъни көферлеккә китте, шулай бит. Килделәр Нухка. Нух нәрсә ди? Давай килегез, хәмисенне, бөтенегезне. Җәннәткә алып керәм. Юк. Нәрсә диде? Нух алейхиссәлам әйтте: "Дөреслектә минем Раббым ди, бүген шул кадәр ачулы ди. Ул моңа кадәр бер кашан да алай ачулы булмады ди. Һәм моннан соң да бу кадәр ачулы булмаячак ди. Чөнки беттән дә бит инде кемнәрдер утка китәчәк, кемнәрдер җәннәткә. Шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ди миңа дога кылырга мөмкинлек биргән иде ди. Менә как раз Нухның догасы. Шулай бит теге бер генә бирелә торган. Аллаһ Тәгалә ди, миңа дога кылырга мөмкинлек бирелгән иде ди, бер генә дога һәр пәйгамбәргә. Һәм мин ди нишләде? Шул догасын кылды үзенең халкына каршы. Шулай бит? Түзә алмыйча. Халкы көферлектә иде. Кайчан туфан килде, всемирный потоп. Кайчан ул дога кылды, Аллаһ догасына кабул итте, догасын кабул итте. Шуңа күрә нәрсә ди? Аллаһ миңа ди бер дога биргән иде ди. Һәм мин шул дога белән ди, э, Аллаһ Тәгалә минем шул догам белән ди, нәрсә? Минем халкымны һәлак итте ди. Получается, шул догага малай да эләкте, шулаймы? Ә минем халкымны Аллаһ кабул ит, халәк итте ди. Шуңа күрә мин үзем, мин үзем ди. Мин әле үзем нәрсә булыр белмим ди. Әле үзем нәрсә булыр белмим ди. Миңа, мин, миңа үземә шәфәгать кирәк ди. Сезнең кебек ди. Һәм нәрсә ди? Барыгыз башкага ди. Барыгыз Ибраһимга ди. Җибәрә бөтенесен Ибраһимга. Ибраһим алейхиссәлам Карагыз. Инде э, аның гомере әйтелми мең ел дип, ләкин Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһы Тәгаләнең юлында иң зур авырлыкларны үткән кеше. Шулаймы? Иң зур авырлыкларны, булсынмы ул э, әтисе белән. Чөнки әтисе иләһләр сатучы иде. Үзе ясап, ниләр, идолларны ясап, базарда сатучы иде, ә бу ла илаха иллаллаһ дип йөрүче. Э, нет божества достойного, кроме Аллаха дип йөрүче. Шулай бит инде. Шуңа күрә әтисенә ягымлылык белән, хикмәт белән э, дәгъват кылды. Беләбез, Намруд аны нишләтте? Э, фундамент ясатып, шул фундаментка хворост, кибәк җыйдыртып, шунда аталмагач якканнан соң катапульта ясап, катапульта белән бәйләп аттылар. Ул сынауны да үтте. Шулаймы? Һәм тагын бер зур сынау, баласы юк иде. Ничә ел дога кылды, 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 хатыны бала тапмады, Сарасы. Шулай бит инде, 80, Ибн Кәсирдә килә инде, 86 яшь дипме килә, Аллаһу әгъләм. Ягъни картайгач, бабай булгач, аңа нәрсә Аллаһ Тәгалә Исмагыйльне бирде. Исмагыйльне бирде, аннан Исхакны бирде, аннан китте. Шулай бит инде. Менә ул сынауны үтте. Әле иң зур сынау нәрсә иде? Шул Исмагыйльне яткырып корбан итәргә тиеш иде. Ансын да үтте. Шулай бит инде. Ансын да үтте. Ләкин Аллаһ инде әлбәттә чалдыртмады. Һәм менә шушы Ибраһим алейхиссалам, Халил, Аллаһның яраткан дусты, ул бит инде не просто так. Мәсәлән, бар заслуженный культработник, заслуженный учитель, заслуженный, а бу любимый друг Аллаха дигән значокны алды. Кем бирде моны? Аллаһ бирде. Ә моны алыр өчен ул безнең күз алдыбызга да китереп бетерә алмаган сынауларны үтте. Простой кеше моны үтә алмас иде. Чөнки пәйгамбәрләргә килгән сынауларны кешеләр үтә алмый. Хәтта пәйгамбәребез әйтте, минем башым авыртса да, синекеннән күбрәк авырта, диде хатынына. Аның кулы авыртса да, аягы авыртса да, эче авыртса да, гади кешенекеннән күбрәк авыртты, чөнки ул кем? Ул пәйгамбәр. Ул Аллаһка якынрак һәм аның уровень э, иман, тәкъвалык, аңлау, гыйлем, мәгърифәт башка булган кебек, уровень испытаний тоже башка. Без ул уровеньда түзә алмыйбыз. Шуңа күрә Ибраһим да үтте бөтенесен. Һәм уйлап кара, шушы кешегә килделәр. Аллаһның яраткан дусты, ты же, ты же Аллаһ назвал тебя любимчиком. Давай безгә шәфәгать кыл. Әйдә безне нәрсә? Якла. Шуннан соң Ибраһим алейхиссәлам әйтә, дөреслектә бүген Раббым ди, шул кадәр ачулы булды ди. Аның моңа кадәр бу кадәр ачулы булганы булмады һәм моннан соң да булмаячак ди. Моннан соң да булмаячак ди. Ә миңа килгәндә ди, мин бит өч мәртәбә алдадым ди. Шуңа күрә минем үз кайгым, минем үз кайгым ди. Ягъни гөнаһасын атый ул да, шулаймы? Һәм нәрсә ди? Өч тапкыр алдадым үз гомеремдә ди. Минем үз кайгым, минем үз кайгым ди. Э, Ибраһим ничек алдады? Кем әйтә, бишле куям. А? Монысын белмибез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисендә килә, э, Ибраһим алейхиссәлам өч тапкыр алдады дип. Беренчесе ул потларның бар иде зурысы, главные, кешеләр табына торган идолларның бар иде аның помощниклары, замнары. Ул аларны ватып атты да калдырды берсен генә. Хәзер э, ниләр, мөшрикләр, многобожниклар килделәр, бөтенесе җимерек. Шуннан нәрсә? Кем моны ваткан? Башланды следствие. Әлбәттә, кем? Кем боларга каршы шул? Бүтән бит беркем дә үзенең табынган иләһен ватмый. Ибраһим, алып килегез. Ибраһимны алып килде. Шуннан соң әйттеләр, Ибраһим, синме? Юк ди, мин түгел ди. Ә кем соң ди? Әнә зурысы ваткан ди, шуннан сорагыз ди. Тегеләр әйтәләр, ә ничек сорыйсың инде, ул бит таш күрми, ишетми. Соң сез бит гыйбадәт кыласыз күрми торган. ишетми торган затка дип. Ягъни ул аларга нәрсә? Хакыйкатьне күрсәтергә теләде. Шулай бит инде. Ул аны күрмәгән дә, ишетмәгән дә. Һәм э, беренче мәртәбә шулай алдады. Икенчесендә Ибраһимны бик каты чакыралар бәйрәмгә. Иләһәләр бәйрәме. Баш авыртып бармый. Иләһәләр бәйрәме иде ул. Әлбәттә, ул бәйрәмгә бара алмый. Потларга табына торган. Шуннан соң нәрсә ди? Мин авыр, авырыйм ди. Я болею ди. Нишли? Хәйләгә бара, алдый. Алдый. Өченчесе, өченчесе Ибраһим галәйһиссәлам хатыны Сара белән сәфәр кылганда бер авылга килеп эләгәләр. Ул авылда бер шәһәр инде җирлеккә. Ул җирлектә була җитәкчесе тиран. Страшный бер патша була инде. Һәм ул җирлектә гадәттә нишлиләр? Берәр э, чибәр хатын керсә, аның беренче ирен үтерәләр. Аннары соң үзен коллыкка алалар инде, любовница итеп алалар. Ә Ибраһимның хатыны бик чибәр була, Сарасы. Һәм э, алар килеп керәләр, монда шушындый хәл, нишләргә? Шуннан соң теге хатынын, хатынын шундук күреп алалар да, инде пышылтап җиткерәләр әмир, әмиргә. Все, ялагайлар килә бит инде. Анда ди, син күрмәгән, син татымаган Иң чибәр хатын бар ди. Шуннан соң сорыйлар, бу кем ди? Әгәр дә мин аның ире дисә, моны нишләтәләр? Үтерәләр. Бу кем сиңа ди? Мин, бу минем хатыным дисә. Шуннан соң ул нәрсә ди? Э, бу минем, это моя сестра ди. Бу минем сеңлем ди. Сеңлем ди. Ягъни үзе дә исән кала, шулаймы? Ләкин э, Сара янына килә, күрергә. Сараны чакыралар, алып киләләр. Э, шушы патшага, шушы залимгә һәм э, әйтелә инде анда Сара намазга басты дип килә. Намаз укый башлады дип. Һәм Аллаһка дога кылды дип килә. Э, һәм әйтелә инде Сарага кулын сузгач, аның кулыннан ут тотты ди. Теге патшаның кулыннан ут тотты ди. Һәм ул авыртынып, авырып, авыртып тартып алды ди. Шуннан соң ул тагын суза, тагын сары дога кыла һәм тагын тота ди. Һәм өченче мәртәбә бик каты тотканнан соң, ул инде психланып кулын ала да җитәкчеләренә әйтә, бу хатынны куып чыгарыгыз ди. Сез миңа хатын-кыз түгел, шайтан алып килгәнсез ди. Ул уйлый инде шайтан. Хәтта ул әйтә, кулын сузгач сарыга, кулын эләктереп ала нәрсәдер, утлы кызу, һәм ул әйтә, дога кыл әле ди, җибәрсен мине ди, мин сиңа тимим, валлахи ди. Мин сине җибәрәм ди. Сары дога кыла, җибәрә. Аллаһ Тәгаләнең әмере китә һәм нәрсә? Ул тагын суздырмакчы була. Өч тапкыр шулай була. Өченчесендә әйтә инде, бу шайтан ди, э, куып җибәрегез моны ди. Менә шулай иттереп, э, Ибраһим алейхиссәлам өч тапкыр алды. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, ул алдамады ди. Ул үзенең динен саклады ди. Ул үзенең динен саклады ди. Ул алдауга керми ди. Ләкин Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, мин өч тапкыр алдадым. Мин э, әле үзем белән дә нәрсә буласын белмим. Миңа шуңа күрә үземә шәфәгать кирәк ди. Шуннан соң әйтә, барыгыз башкага ди. Барыгыз Муса янына ди. Муса галәйһиссәламгә килә. Менә карагыз, мең ел гыйбадәт кылган адәм үз өстенә алмады. Э, җәннәттә кылган хатасын искә алып, юк диде. Шулаймы? 950 э, ел Аллаһ юлында хезмәт иткән, утны суны үткән Нух юк диде. Ибраһим Аллаһның яраткан дусты юк диде. Барыгыз Мусага. Муса галәйһиссәлам. Э, килерләр, әй Муса, син Аллаһның илчесе. Аллаһ сине башка кешеләрдән аерып алды. Ул Аллаһның яраткан пәйгамбәре булды, шулай бит. Чөнки ул сиңа үзенең рисаләсен бирде, свое послание, китабын иңдерде, шулай бит Муса алейхиссәламгә. Һәм синең белән сөйләште. Беләбез, Аллаһ Тәгалә аның белән сөйләште, без посредников, шулай бит инде? Сөйләште. Күрәсеңме без ни хәлдә? Нинди авырлыкта? Безгә Раббың каршында торып шәфәгать кыл, ягъни заступись за нас, әйт сүз ди. Шуннан соң Муса галәйһиссәлам әйтә, дөреслектә ди, бүген Раббым шул кадәр ачулыдыр ди, аның моңа кадәр бу кадәр ачулы булганы булмады һәм моннан соң да булмаячак ди. Булмаячак ди. Мин ди, Аллаһы Тәгалә э, рөхсәт бирмәгән кешене үтердем ди. Беләсез инде, Муса галәйһиссәлам ул бик каты суккан һәм ул инде бер кешене яклыйм дип чыгып нишли? Э, урысча әйткәндә, не рассчитал силы һәм ул китереп суга да тегесе үлә. Тегесе үлә. Әле аның өчен аны күпме эзәрлеклиләр. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә ди? Мин э, Аллаһ кушмаган эшне эшләдем ди. Ул инде аны теләп үтермәде. Ул тегене яклыйм дип чыкты да сукты. Шулай бит инде. Башканың да булыр, ләкин моның инде кулы каты була бит инде. Ул бит э, кемгә дә суга әле ул. Кеше кыяфәтендә килгән үлем фәрештәсенә китереп суга. Үлем фәрештәсе аның янына кеше кыяфәтендә килә, Аллаһ җибәрә җанын алырга, ул аңа китереп сугып, тегенең күзе чыга. Шуңа күрә Муса инде ул ни була? Бик шундый каты куллы була, әйе. Һәм нәрсә ди? Э, мин үзем ди, минем үз кайгым ди, барыгыз миннән башкага, барыгыз Гайсә янына ди. Барыгыз Гайсә янына ди. Ә Ибраһим турында. Ибраһим турында тагын бер хәдистә килә, э, тагын бер хәдистә килә, э, тагын бер гөнаһасы. Мин бөтен хәдисне укысак озакка китәчәк. Ә, менә, нәрсә дип әйтә? Мин ди, э, йолдызга карап, бу минем Раббым дип әйттем. Исегездәме? Ул эзләде. Кояшка карады да, бу минем Раббым диде. Кояш баегач, юк, Раббым баемый диде, китми диде. Йолдызга карагач, бу минем Раббым диде. Шуңа күрә Бер риваятьтә килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, ул ди кояш йолдызга карап, бу минем Раббым дип әйтте ди. Менә шуны да искә ала. Гайсә дә без, димме? Киләләр Гайсәгә. Әй Гайсә, син Аллаһның илчесе. Син Аллаһның сүзе. Сине Аллаһ Мәрьямгә бүләк итте. Шулай бит инде, әтисез. Аллаһ Тәгалә бул диде һәм ул булды Мәрьямнең карарында. Син Аллаһның рухы, чөнки Рухулла дип килә. Һәм син ди, бишектә чакта кешеләр белән сөйләштең ди. Гайсәнең бер могҗизасы нәрсә? Ул бишектә сабый бала булып ятканда инде сөйләшә иде. Шулаймы? Ягъни бу бит аның дәрәҗәсен күрсәтә. Син бишектә чакта кешеләр белән сөйләштең ди. Э, безгә шәфәгать кыл ди. Күрмисеңмени сез без нинди авыр хәлдә ди. Шуннан соң Гайсә галәйһиссәлам әйтә, бүген Раббымның ачуы шул кадәр зур ди. Моңа кадәр аның бу кадәр ачуланганы булмады, моннан соң да булмас ди. Моннан соң да булмас ди. Ләкин шул вакыт нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул үзенең хатасын әйтмәде ди. Ягъни башкалар әйтте бит. Ә бу әйтмәде ди. Ләкин әйтте ди, мин үзем, мин үзем дә шәфәгатькә мохтаҗ дип әйтте ди. Ягъни шәфәгать кыла алмыйм, мине шәфәгать кылырга. Бар шундый риваять, икенче риваятьтә килә. Ул әйтте ди, миңа ди, Аллаһтан башка гыйбадәт кыла башладылар ди. Гыйбадәт кылдылар. Ягъни Гайсәне Аллаһның улы дип әйттеләр. Шулай бит инде, сын Божий дип, яки анда үзенә Бог дип әйттеләр һәм аңа табыналар. Шуңа күрә Гайсә нишли? Үзен гаепле тоя, гаепле саный. Хотя Гайсә галәйһиссәлам беркемгә дә нәрсә? Я Раббым, Коръәндә аят бар. Я Раббым, мин Аллаһ Тәгалә сорый Гайсәдән, әллә син аңа, син аларга мин иләһ, миңа табыныгыз дип әйттеңме ди. Шуннан соң әйтә, Субханак, я Раббым, син бар кимчелектән пак. Мин әйткән булсам, син белер идең ди. Гайсә галәйһиссәлам бер кашан да мин Аллаһның улы димәде. Гайсә галәйһиссәлам бер кашан да миңа гыйбадәт кылыгыз димәде. Шуңа күрә аның гаебе юк, әмма инде менә бер риваятьтә шулай килә. Озын сүзнең кыскасы, миннән башкага барыгыз, барыгыз Мөхәммәдкә дип әйтер ди. Шуннан соң бөтен кешеләр сөекле пәйгамбәребезгә килерләр ди һәм әйтерләр: "Я Мөхәммәд, син пәйгамбәрләрнең дә соңгысыдыр, ахырыдыр, синнән соң пәйгамбәр килми. Аллаһ синең элек һәм хәзер кылган гөнаһларыңны кичерде ди. Раббың каршында безнең өчен шәфәгать кыл, безне якла, ди. Күрмисеңмени сез, без нинди хәлдә, ди. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез әйтә, мин э, гарешнең астына килермен, ди. Һәм э, э, Раббыма сәҗдә кылырмын, ди. Шуннан соң, ә, менә как раз мин әйткән сүзләр, шуннан соң бая әйткәнем бит, шулай бит, Аллаһ ди миңа шундый зикерләр, Шундый тәсбихлар өйрәтер ди, өйрәтер ди. Моңа кадәр Аллаһ моны беркемгә дә ачмас ди. Менә э, ни, э, бер минут отвлекаться итәбез. Дога кылганда догаңны башларга кирәк хәмед сәнә сүзләре белән. Аллаһка рәхмәт әйтеп, Аллаһка шөкер итеп, Аллаһны зурлап. Бәлки синең 3 э, минут кылган догаңның 2 минуты китер, китсен, зато бер минут сораганнарын кабул булачак. Менә бу, менә карагыз, монда да Аллаһы Тәгалә, әй Мөхәммәд, күтәр башыңны, сора, сораганың бирелер дип әйтер алдыннан пәйгамбәребез карагыз, безгә ниен әйтә? Доганың Энҗе бөртеген, э, изюминкасын әйтә, нәрсә ди? Аллаһ миңа шул вакыт өйрәтер шундый мактау, олуглау сүзләрен ди. Моңа кадәр аны беркем дә белмәде ди, беркем дә белмәс ди, әйтмәс ди. Менә иң беренче булып әйтә. Һәм шуннан соң сәҗдәгә төшә бит инде, шулай бит. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әй Мөхәммәд, күтәр башыңны, сора ди, Сораганың бирелер, ди, шәфәгать кыл, шәфәгатең кабул булыр, ди. Шуннан соң мин башымны күтәреп әйтермен, ди, Я Раббым, минем өммәтем, Я Раббым, минем өммәтем, Я Раббым, минем өммәтем, дип әйтермен, ди, өч тапкыр. Шуннан соң миңа әйтелер, ди, Я Мөхәммәд, Я Мөхәммәд, җәннәтнең беренче капкасыннан, беренче капкасыннан, бөтен капкаларымнан, үз өммәтеңнән хисапсыз керүчеләрне керт, дип әйтер, ди. Хисапсыз. Бар кыямәт көнендә җәннәткә хисапсыз керүче, ягъни аларга расчет булмый. Аларны санап тормаячаклар, алар сразу туп-туры, без очереди керәчәкләр инде. Анда сүз бара инде 70 дип килә, 700 дип килә. Шуңа күрә төрлечә. Һәрбер 70 үзе тагын күпме алып керә. Төрле хәдисләр бар инде. Ансаның ни, башка тема. Алар теләсәләр башка кешеләр белән дә керә алырлар ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, җәннәтнең бер капкасының ике баганасын алсаң ди, менә капка бит инде ике багана, шулай бит? Шушы ике багана арасы ди, җәннәтнең ди, Мәккә белән Хаҗар арасы ди. Мәккә белән Хаҗар арасы ди. Монда килә инде Мәккә белән Басра дип, Басра Иракта. Иракта, шулай бит? Ягъни Мәккә Сауд Гарәбстанында, Басра Иракта. Димәк, аның арасы мең, полторы тысячи километров, мең ярым километр. Димәк, капканың бер бер капканың баганасыннан икенче баганасына 1500 километр дип килә. Икенче бер хәдистә килә Мәккә белән Химьяр, ягъни ул Йемендәге бер урын инде, тоже 1000 километрдан ким түгел ди. Менә шундый хәдисләр бар шәфәгать кылу турында. Әле бу гына түгел, аның әле башкалары да бар. Но киләсе дәрестә иншалла исән-имин булсак, шәфәгать темасын Иншалла ябырбыз. Субханакаллахума бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.